артистка тук инники турары. Кини кинага ухуллан камнаханылары ду, кина касатын кенеттен камнаханылары ду, эбетер осторияга кина сака кинетин историятыгар халары ду. Эти барыта кирер. Эти барыта кирер кинага бастан туран тоқ. Сахабыт бу кинета хайда сайда катурар. О хайдырыр кулбура бихе бу кинага бәбит бастан хөбләтәк битте. Ки хөблир фанаттыр. Кина хулук бу магара ундентен хаңалан кирен ухулдан бу күнбүнгәнгәле кинләргә ухуллар так битте. Бу улаганы тоқ битен булыр. Ки хөблир жарга барды. Оны куду жарга куду булыр үлекәнне. Үле таханан. Олehen bihi ulagana ol tuhugor lehebet sakabut kinete saydan turar kündü körəçülə bitir anlıyıbıt. Çöy kinaga uhullan, çöy kineni tahartan. Ondan ödergelle tohbulla. Üle.